وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Аллаһ Субхану ва Раббыгызның ярлыкавына һәм җир күкләр киңлегендә булган җәннәтләр тарафына ашыгыгыз. Ул җәннәтләр шәригать хөкемнәрен бозудан сакланучы тәкъва мөэминнәргә хәзерләнде. Җәннәт Аллаһ Тәгаләгә итагать кылган тәкъва мөэминнәрнең дәрәҗә һәм шатлык йорты. Ул мөэминнәр Аллаһ Субхана Тәгаләгә, аның Расулы Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә, ул Расул галәйһи вә сәлләмгә иңгән нәрсәләргә ышаналар. Аллаһуга һәм Аллаһы Расулы галәйһи вә сәлләмгә буйсыналар һәм Аллаһның гыйбадәтләрендә ихласлык күрсәтәләр. Адәм баласы җир йөзендә озын юл алдыннан барачак урынына кирәк-яраклар әзерләү өчен туктаган юлаучы. Ул үзенең барачак урынын яхшы белергә тиеш. Ул аңларга тиеш, телиме, теләмиме, ул бу юлны узачак. Әмма ничек узуына карап, ул яисә мәңгелек ләззәт йорты булган җәннәткә ирешәчәк, яисә мәңгелек газап йорты булган җәһәннәмгә ирешәчәк. Аллаһ Тәгалә үзенең колларына начарлык теләми. Шуңа күрә дөрес яшәсен өчен ул адәм баласына үзенең шәригатен билгеләгән. Шәригать бозылган саен, кешеләр Аллаһыдан ерагайган саен, ул аларга үзләре арасыннан пәйгамбәрләр җибәреп тора. Ул пәйгамбәрләр аларны туры юлга өндиләр. Әмма пәйгамбәрләрнең пәйгамбәрләренең вафатыннан соң алар тагын туры юлдан читкә тайпылалар. Бу хәл сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләм килгәнче дәвам итә. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләм пәйгамбәрләрнең соңгысы, аннан соң пәйгамбәр килмәячәк һәм ул алып килгән шәригать кыямәт көненә кадәр үзгәрмәячәк. Җәннәткә омтылганнар шул шәригатьне өйрәнергә һәм үтәргә тиешләр. Аллаһ Тәгалә әйтә: Иннәлләзина аману ва гамилус салихати улаика хум хайрул бария. Җәзаухум инда раббихим җәннату гаднин таҗри мин тахтиха ал-анһар халидина фиха абада. Радияллаһу анһум ва раду анһ. Залика лиман хашия раббах. Тәхкыйк иман китереп, изге гамәлләр кылган хак мөэминнәр мәхлукларның яхшыларыдыр. Раббылары хозурында аларның җәзасы Гаден исемендәге җәннәтләрдер. Ул җәннәтләрнең асларында елгалар агадыр. Алар анда мәңге калырлар. Аллаһ алардан разый булды, һәм алар да Аллаһтан разый булдылар. Бу дәрәҗәләр Раббыларыннан курыккан хак мөэминнәргәдер. Җәннәткә омтылмаганнар, шәригатьне тотмаганнар, яисә җәннәтнең барлыгына да ышанмаган кешеләр дәһшәтле кыямәт көнендә үкенүчеләрдән булачак. Чөнки ул бу көнгә хәзерләнмәгән, юл кирәк-яракларын җыймаган, Кимчелексез кеше юктыр. Шуңа күрә дә адәм баласы булган кимчелекләренә тәүбә итеп, Раббысының ярлыкавына омтылырга тиеш. Бер котси хәдистә Аллаһ Тәгалә үзенең колына әйтә: "И адәм улы, әгәр дә синең гөнаһларың күкләрдәге болытларга җитсә дә, мин сине ярлыкармын һәм синең өчен борчылмам. И адәм улы, әгәр дә син җир күләмендә тиң гөнаһларың белән минем алга, миннән башка илаһларсыз килсәң, мин сиңа шул күләмдә ярлыкау бүләк итәрмен. Аллаһ Тәгалә җәннәтне тәкъва мөэминнәргә хәзерләнде дип әйтә. Димәк, җәннәт хәзерләнгән һәм ул бар. Җәннәтне Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм күргән. Бу хакта Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең Мәккәдән Әкъсага күчүе турындагы Әнәс радияллаһу анһудан риваять ителгән хәдистә ачык әйтелә. Аннан соң Җәбраил мине, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, аннан соң Җәбраил мине Сидратул Мунтаһа агачы янына алып барды. Ул агач мин белмәгән төсләргә кереп бетте. Аннан соң җәннәткә кердем. Анда энҗе муенсалар булган һәм аның туфрагы мускус икәнен күрдем. Бу хәдис Бухарида китерелә. Габдулла бин Габбас пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләм чорында кояш тотылган турында хәдис сөйләгән. Ул хәдистә пәйгамбәребез галәйһиссәлам кояш тотылу намазын укыды һәм җәннәт белән җәһәннәм аның күз алдына күрсәтелде дип әйтелә. Сәхабәләр әйттеләр, Әй Аллаһының илчесе, без синең нәрсәгәдер кул сузганыңны, ләкин тукталып калганын күрдек, нәрсә иде ул? Ул әйтте, Әлбәттә, мин җәннәтне күрдем һәм җимешен алмакчы идем. Әгәр алып монда китерсәм, дөнья беткәнче ашар идегез. Аллаһ Тәгалә җәннәт белән җәһәннәмне бар иткәч, Җәбраил галәйһиссәламгә җәннәтне карап килергә куша. Әбу Һурайрадан риваять кылынган кылма Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Аллаһ Тәгалә җәннәтне һәм җәһәннәмне бар иткәннән соң Җәбраил галәйһиссәламне җәннәткә җибәргән һәм әйткән, Бар, аны һәм әһелләренә хәзерләнгәнен карап кил. Җәбраил галәйһиссәлам җәннәткә барып, аның әһелләренә хәзерләнгәнен карап килде һәм әйтте, Көчең белән ант итәм, аның турында ишетүче һәркем аңа керми калмас. Ягъни кем җәннәт турында ишетә, ул аңарга омтылыр, ул аңарга тырышыр керергә. Һәм Аллаһ җәннәтне нәфис дими торган шәригатьтә йөкләтелгән эшләрне үтәү белән уратып алды. Һәм Җәбраилгә әйтте, яңадан аңа һәм әһелләренә хәзерләнгәннәргә карап кил. Җәбраил карап килгәннән соң әйтте, көчем белән ант итәм, Аңа беркем дә керә алмас дип курыктым, ди. Җәннәтне аңлатып Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: Кул әунәббикум би хайрин мин заликум للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Аллаһ Субхану әйтә, Әй, сез сөйгән нәрсәләрдән артыграк яхшы нәрсә белән сезгә хәбәр биримме? Дөреслектә Коръән белән гамәл кылучы тәкъва мөэминнәргә Раббылары хозурында җәннәтләр хәзерләнгән. Асларыннан елгалар агар, алар анда мәңге калырлар. Алар өчен анда пакь хатыннар булыр, һәм аларга Аллаһның ризалыгы булыр. Аллаһ үзенең бәндәләрен һәм аларның барачак хәлләрен белүче. Әлбәттә, җәннәттә булган нигъмәтләрне адәм баласы күз алдына да китерә алмый. Аллаһ Тәгалә бер котси хәдистә әйтә, Мин үземнең изге кулларыма күзләре күрмәгән, колаклары ишетмәгән, кеше күңеле белән дә фикерли дә алмый торган нигъмәтләр хәзерләдем. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Әгәр теләсәгез, Сәҗдә сүрәсенең унҗиденче аятен укыгыз. Фәлә тәгъләмү нәфсүм мә ухфия ләһүм мин курратин әгъюн. Җәннәткә керәсе мөэминнәр аларга алдан нәрсә хәзерләнгәнлеген алдан һичберсе белмәс. Җәннәткә кереп күргәч, күзләре карарланыр. Иң элек җәннәт әһелләре ни белән тукланырлар соң кергәч? Иншалла, шунда үтәбез һәм инде Аллаһ Тәгалә ни белән тукландырыр. Җәннәт әһелләренең ашау-эчүләре турында бу хакта түбәндәге хәдистә яхшы күрсәтелә. Зәйд ибн Әркамнан риваять кылына, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бер яһүди ир килде һәм әйтте: "Җәннәт кешеләре ашарлар һәм эчәрләр дип уйлыйсыңмы?" Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Дөрес, ашарлар да һәм эчәрләр дә. Җаным аның кулында торган зат Аллаһ белән ант итәм, дөреслектә җәннәт әһеленең берсенә ашауда, эчүдә, җимагъ кылуда 100 ирнең куәте бирелер." Һәм бу ир әйтте, дөреслектә ашаган һәм эчкән кешенең хаҗәт, кеше хаҗәтен дә үти. Ә бит җәннәттә рәнҗү юк, ягъни хаҗәт юк, ашый, эчи, эчә һәм кая китә хаҗәт кылмак өчен. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, аларның берсенең хаҗәте ефәк исе кебек тирдер. Ул тиресеннән агыр һәм шул вакытта карыны кичәләй калыр. Ягъни кеше ашый, эчә һәм аның тир, ефәк исе кебек хуш исле тир булып чыгар бөтен ашаган эчкәне. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм җәннәт тормышлары турында әйтте. Сахих Муслимдә Сәүбәннән риваять ителгән хәдистә шундый юллар бар. Бер яһүд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорады. Җәннәткә кергәч, аларны нәрсә белән сыйларлар? Ягъни, адәм баласы җәннәткә керә бит инде. Кергәч тә иң элек аларга нәрсә бирелер? Ул җавап бирде. Кит балыгы бавырының иң тәмле дип саналган кисәге белән. Яһүд сорады, ә аннан соң алар нәрсә ашаячаклар? Ул әйтте, алар өчен җәннәт читендә тукланып йөрүче үгезне чалачаклар. Ул сорады, ә алар анда нәрсә эчәчәкләр дип? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, андагы сәлсәбил дип атала торган чишмәдән. Шунда яһүд син дөрес әйттең диде. Җәннәт әһелләре алтын һәм көмеш савытлардан ашарлар ризыкны һәм эчәрләр. Бу хакта Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, Ютафу галәйһим бисихафин мин зәһәби вә әкваб. Җәннәттә алар тирәсендә алтын табакларда тәгамнәр вә борынсыз савытларда эчемлекләр йөздерер. Һәм Аллаһ Субхану Тәгалә шулай әйтте, Вә ютафу галәйһим бианиятин мин фиддатин вә әквабин кәнәт каварира. Каварира мин фиддатин каддаруха тәкъдира. Ягъни алар тирәсендә йөртәләр. Көмеш савытларны һәм бәллүрдән булган борынсыз тоткасыз савытларны. Ул савытлар көмешләнгән бәллүрдәндер. Җәннәт хезмәтчеләре ул савытлар белән эчемлекләрне кирәк кадәр генә бирделәр. Җәннәт әһелләре алтын, көмеш һәм энҗе ташлар белән бизәлгән ефәк һәм атлас киемнәр киячәкләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, Җәннәтү гадни ядхулүнәһә юхалләүнә фиһә мин әсәвирә мин зәһәбин вә лү'лү'ә вә либәсү фиһә хәрир. Коръән белән гамәл кылучы гадел җәннәтләренә керерләр вә алар анда алтын вә энҗе беләзекләре белән бизәлмәк булырлар вә киемнәре дә яшел ефәктән булыр. Һәм шулай ук җәннәттә базарлар бардыр. Әнәс ибн Мәликтән риваять кылына, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, чынлап та җәннәттә базар бар. Һәм анда һәр җомга көнне аның әһелләре җыела. Анда килгәч аларга төньяк җиле исә, ул җил җилдән аларның йөзләренә, киемнәренә мускус тарата. Чөнки инде алдан әйтеп киткән идек, җил мускустан тора. Алар үзләренең гаиләләренә кайткач, гаилә әһелләре аларга, Сез тагын да яхшырак һәм матуррак булгансыз, диярләр. Ә алар, Һәм сез дә без юкта яхшырак һәм матуррак булгансыз, диярләр. Җәннәт әһелләре бер-берсенең хәлләрен белешеп, бер-берсенә йөрешәчәкләр, бергә җыелышачаклар. Бу дөньяда үзләре белән нәрсә булганы һәм җәннәткә керүләре Аллаһның рәхмәте белән генә икәнлекләре турында сөйләшәчәкләр. Аллаһ Тәгалә әйтте. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. Вә ул җәннәт әһелләре бер-берсенә каршы килеп, бу бөек дәрәҗәгә ни сәбәптән ирештегез дип сорашырлар. Җавап итеп әйтерләр, Без дөньяда әһелебез арасында Аллаһыдан куркып гөнаһлардан сакланыр идек. Аллаһ безгә рәхмәт кылды вә бу дәрәҗәләрне бирде вә эчке әгъзаларга ут күчеп ут газабыннан безне саклады. Тәхкыйк без дөньяда ул Аллаһка гыйбадәт кылыр идек һәм ут газабыннан сакла дип дога кылыр идек. Тәхкыйк ул Аллаһ изгелекле һәм дә рәхимледер. Җәннәт әһелләре хәтта җәһәннәм әһелләрен күрерләр һәм алар белән дә сөйләшерләр. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтте: فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاتبع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لا تردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтте, ул ләззәтле эчемлекләрне кабердән терелеп чыгуны инкарь итүче бер иптәшем бар иде. Ул миңа әйтәдер иде, Әйе, син кабердән терелеп чыгуга ышанасыңмы? Без үлеп сөякләребез череп туфрак булгач терелеп хисап вә җәза ителербезме? дип. Җәннәттәге әле мөэмин әйтте, Ул терелеп баруны инкарь итүче иптәшемне җәһәннәмнән күрсәтимме? Һәм җәннәттә булган хәлдә җәһәннәмгә карап әлеге иптәшен ут уртасында күрер. Уттагы иптәшенә кычкырып әйтер, Валлаһи, син мине ышанмастан да үзең кебек утка салырга якын булдың. Әгәр Раббым миңа иманны ингам итмәсә, әлбәттә, сезнең белән бергә мәңге утка салыныр булыр идем. Мөэмин җәннәттә бер-берсенә әйтешерләр, Без җәннәттә тагын үлмәбезме? Дөньядагы үлүебездән башка тагын үлмәбезме һәм утта газап ителмәбезме? Әгәр җәннәттә үлмәсәк һәм газап кылынмасак, бу эш, әлбәттә, олуг теләккә язылып бәхеткә ирешмәктер. Җәннәт әһелен тәсвирләп, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Җәннәт әһелләре җәннәткә керерләр, аларның тәннәрендә төкләре, сакаллары булмас, аксыл бөдрә чәчле, күзләре сөрмә тарткан, 33 яшьлек һәм Адәм галәйһиссәлам кебек буйлары 60 терсәк, иңнәре җиде терсәк булыр. Бу хәдис Мөснәд Әхмәдтә китерелә. Һәм шулай Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, йокы үлем кебек, һәм җәннәт әһелләре йокламаслар. Җәннәттә беренче булып күрүче Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм булачак, бу турыда ул әйтә, Кыямәт көнне мин җәннәт ишегенә килермен һәм аны ачуларын сорармын. Сакчы миннән сорар, син кем дип, мин әйтермен, Мөхәммәд дип. Ул әйтер миңа, синнән алда беркемгә дә ачмаска боерды. Әбу Давудның хәдисләр җыентыгында Әбу Һурәйрадан риваять кылына, Расулулла саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Чынлыкта син, Әбу Бәкер, минем сәхабәләремнән беренче булып җәннәткә керүче булырсың. Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләм өммәте җәннәткә керүче өммәтләрнең беренчесе булачак. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Без соңгылар, әмма кыямәт көнендә без беренчеләр булачакбыз. Без җәннәткә керүчеләрнең беренчеләре булачакбыз. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, хаклыкта мин соңгы булып җәннәт җәһәннәмнән чыгучы һәм соңгы булып җәннәткә керүче кешене беләм. Ул кеше җәһәннәмнән куып чыгар һәм Аллаһ тәбәрәк вә тәгалә аңа бар һәм җәннәткә кер дип әйтер. Ул анда барыр һәм аңа җәннәт тулган кебек тоелыр, ул аннан әйләнеп кайтыр һәм әйтер, Я Раббым, ул тулган бит инде. Аллаһ Тәгалә әйтер, бар һәм җәннәткә кер, һәм син дөнья кадәр һәм ун тапкыр артыграк, яисә дөньядан ун тапкыр артыграк алырсың. Ул әйтә, әйтер, син миннән көләсеңме, яисә үтисеңме, син бит патша. Абдулла әйтте, шул вакытта мин Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең көлгәнен күрдем. Аның хәтта арткы тешләре дә күренә иде. Бу кеше җәннәттәге иң түбән урынны алучы булып санала. Әлбәттә, инде без әйтеп кителгәнчә, җәннәт турында фикер йөртсәк, безгә иң түбән катлау турында гына әйтелә, без иң түбән катлавында булган мөмәтләрне генә әйтә алабыз. Һәм инде шушы кадәр дөнья кадәр һәм дөньядан ун тапкыр артыграк кадәр булганын шуларны да без беләбез. Һәм инде шулай ук җәннәткә белән кем ураза тота, аерым ишектән керер, һәм инде намаз укучыларның үзлекләре, җиһадларның һәрберсенең үзенең ваҗибләре булыр. Һәм дә шулай ук кемнәр дөньялыкта мәчетләр сала, мәчетләр торгыза, аларга җәннәттә инде Аллаһ Тәгалә йортлар салып бирер. Аллаһ Субхану Тәгалә һәммәләребезгә җәннәткә керүләребезне насыйп кылсын. Инде бергә-бергә мәчетләргә йөреп, мәчетләребезне торгызып, тергезеп, җанландырып, фетнәләрсез бергә генә булуларыбызны насыйп кылсын. Аллах Всевышний сказал, ищите вы прощение от Господа вашего и краю равному к поширению небесам и земли и уготованному для богобоязненных. В раю праведных ожидает множество таких наслаждений, которых в этом мире никто не видел и о которых никто не слышал и не догадывался. догадывался. Аллах Всевышний сказал, ни одна душа не знает о том, что из благ пока сокрыто для них в воздаянии за то, что они делали. Величайшим же наслаждением для оказавшихся в раю станет то, что они будут иметь возможность видеть своего Господа воочию. Всевышний Аллах об этом сказал, и сам день тот будут сиять и взирать на Господа своего. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم في الآيات والذكر الحكيم إنه هو إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، خصوصا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين والأمراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم وأقيموا الصلاة.